Буа питомнигында хәзер иң баллы шыр. Җиләкләрнең нәк өлгергән мәле. Уңышы да сөендерә. Җиләк җиләк җыючы халык белән Алсу Сәмигуллина аралашып кайтты. Тулышып пешкән җиләкләрнең кызыллыгыннан күзләр камаша. Питомникта иртәдән үк халык кайный. Буа шәһәрендә яшәүче Рузина Сыдрытдинова тормыш иптәше белән бирегә елда килә. Бүген дә санаулы сәгатьләр эчендә берничә җиләкне тутырып та куйганнар. Кыш буена җитәрлек витамин җыйганнар. Кайнатмада ясыйбыз. Аннарысын катырып туңдырырга да куябыз. Теге савытларга салып инде. Аннар балаларга инде кефир белән дә бутап ашатабыз инде кышкыга. Кайнатмада ясыйбыз, и компотта ясыйбыз. Питомникка күрше тирә районнардан килеп җиләк җыючылар да бар. Йылдыз Рәхмәтуллина мәсәлән Тәтеш районыннан җиләк өлгергән дигән хәбәрне ишеткәч, кызы һәм кияве белән Буага юл алганнар. Шымына жылда киләбез. Ничә жыл икән дә хәтерләмәбез инде. Күптән киләбез моны. Һәр җылны. Җиләк җыярга исәбендә. Әлфит Зиятдиновның җиләк плантациясе 5 гектар мәйданны биде. Фермер сүзләренчә, быел җиләкләр зур. Тик шулай да кояш җылысы җитеп бетмәгән. Баллылыгы азрак. Менә кояшлы җилларны, менә былтырларында бик вак булды җиләк. Ну бик каты сладкий инде, ароматный. Менә ул кояш күп булган сайын баллана. Әлфит Зиятдинов күптән сыналган, районлаштырылган сортларга өстенлек бирә. Мәсәлән, фестиваль сортлы җиләкне безнең якларда 1936 елдан бирле үстерәләр. Үсемлекләрне яңартуга да игътибар биренә. Һәр җылны менә 1 гектар итеп авыртырып барабыз хәзер. Кей вакытта 4 гектар авыртырдык. Без аны тотабыз 4 ел ул җиләкләрне. 4 елдан соң инде ул вагая, начарая. Урожай сәзәе. Ну, дәсәйді бәйтәсім келе, зағырақ тұрған сайын, вағайған сайын җиләк тәмдері бара. Сүз уңайыннан җиләкнең килограммы сатуда 300 сум тора. Үзең җыйсаң, бәясе кимрәк чыга. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.